Фирүзә Жәмәлетдинова. Яралы күгәрчен. Ул ачкычларын шалтыр-шалтыр китереп, өйнең тимер ишеген ачып кирде. Борынына ялгызлык исе килеп бәрелде. Мансын ир айыра белә иде. Дөньядагы бер генә искә дә охшамаган шул ул. Йорт ияләре белән исәнләште. Җавап кайтаручы булмады. Өйдә гүя тынлык яши иде. Тынычсыз тынлык иде бу. Хатирәләр яши иде. Ир киемнәрен салган арада дивардагы фоторәсемнәргә күз төшерде. Аңа елмаеп карап торган сурәтләр фатир ишен тулыландырып җибәргәндәй тоелды. Кызым дип эндәште ул шыпырт кына. Һәм үзенә елмаеп карап торган фоторәсемне бармак очлары белән сыйпады. Кызының тавышын ишеткәндәй булды. Күз алдында әллә ниләр бутала башлады. Кешеләр, юллар, машиналар һәм ап-ак күгәрчен. Мизгелләр. Бөтен хыялларыңны үзгәртеп, кирегә бурып куярга да сәләтле шулалар. Алга карап барган җиреңнән капма-каршы якка кирегә таба юл алганыңны сизми дә каласың. Мизгел эчендә булды бу хәлдә. Рульгә утырып, тигез генә җилдереп барган шәпкә әллә нинди көч машинаны читкә алып атты. Монсын ул аңышмый да калды кебек. Күзен ачканда кызы белән икесе дә йөз түбән саклану кайышларына эленеп тора иде. Хәзер кызым курыкмаямы дип сөйләнде ир. Хәзер үзем ычкындырам мин сине, курыкма түлке. Ул башта үзен куллыктан коткарды да, кызын сыңар кулы белән тоткан көенчә кайышын ычкындырды һәм ачык тәрәзәдән ипләп кенә чыгарып җиргә бастырды. Аның артыннан үзе үрмәләде. Куркудан катып, аптырап калган бала 3 тәгәрмәче өскә әйләнеп яткан машинага төбәлеп, кинәт елап җибәрде. 4нче тәгәрмәч юл буендагы каенлык янәшәсенә үк барып яткан иде. Ир кул аркасы белән кызның күз яшьләрен сөртте. Бала әтисенең бармакларын чытырдатып кысты да, ни бары бер җөмлә әйтте. Әтием, әйдә Казанга, әнием янына җәяүләп кайтып китик. Һәм ул каңгырт күзләрен әтисенә юнәлтеп, тагын да кычкырыбрак елый башлады. Кайтырбыз, кызым, кайтырбыз дип сөйләнде ир баланы юатырга теләп. Тик син курыкмаямы? Хәлнең шактый кискенләшкәнен тоеп, аны бераз йомшарту йөзеннән ул бу нәни җан иясен алдырга мәҗбүр иде. Ышанычлы дустын, машинасын ничек юл кырыенда ташлап китеп булсын соң? Хәер, бик үк ышанычлы да булып чыкмады әле. Ир шулай уйлады. Ул багажнигыннан башларына буҗралар тагылган буксирны тартып чыгарды. Аны бамперның илмәгенә үк эләктереп куйды. Мөгаен рәтләп тә булмас инде моны дип фикер йөртте. Еракта таң кыелып килә. Аның офыкларындагы сүрән яктылыгы хәләкәтле юлга таралып төшә. Кызның битендәге күз яшьләре энҗе чык бөртегедәй җем-җем итеп ялтырап куя иде. Ни дип шушындый зур юлга алып чыгып китте соң әле ул кызын? Әйе, Мәскәү күрсәтәсе килде. Укырга бара бит инде бу көздә. Мәктәптә укытучы инша яздырмый калмас. Бәлки әле телдән генә дә сөйләтер. Әти-әниләрегез белән кайларда булдыгыз дияр. Минем әтием безнең белән яшәми дип басып турсынмы бала? Юк. Мәскәүне булса да күрсәтеп әйләнер. Ничә еллар буена зур юлларда йөргән кешегә ни тора инде бу башкалага барып кайтуы? Аның каравы кызының да күңеле булыр. Яхшы карап йөрт. Балагын әле ул. Алып чыгып киттем дигәчтендә дөньяңны онытма диде хатыны курку гына. Кызын үзе китерде ул әтисе янына. Хәер, кыз әтисе өчен дә хөрмәт шу кебек үзәктәге кадерле зат шул. Шуны гомергә аңламады хатыны. Аннан исәпләргә салсаң, ул җир шарын ничә кабат әйләнеп чыгарлык юл үтте икән. Күптер. Һәм менә ярты юлга килеп җиткәнче үк алар кире борылды. Яхшы кешеләр очраса да, машинаны төзәтеп тәртипле юлга чыгарып куйсалар да, аңа ышаныч аз иде. Хәер, буксирның кирәге чыкмады чыгуын. Язмаган булган күрәсең дип кабатлады ир шыпырт кына. Бу аның гел әйтә торган җөмләсе иде. Ул барып җитмәгән берәр урын бар микән Рәсәй илендә? Хәтта якындагы чит илләргә дә барыштыра бит.
Әнә терәлеп торган Мәскәүгә җитеп булмады. Язмаган дими, тагын не дисең инде? Ир шушы җөмләне беренче кат әйткән мәлен исенә төшерде. Бәлки әле ул чакта ук телгә кертәсе калмагандыр. Әйткән сүз үрчемле була ди бит. Бер үрчи башласа, таракан күк, бөтен дөньяңны басып ала ди. Ул язылышу тантанасын күз алдына китерде. Таныш, жанга якын йөзләрне кабат хәтерендә барлап чыкты. Юныс, ни эшлисең син, Юныс дигәннәрен ишетте. Кемдер сызгырды да бугай әле. Тик балдакны ул кәләшнең сол кулының атсыз бармагына киртеп өлгергән иде инде. Кәләше дә елмаеп, сол кулын сузып торуын белде. Уң кулга кидер дип кычкырды кайсысыдыр. Тик соңрак искәрде шул. Икесенең дә йөрәген ниндидер ят, салкын бер уй чеметеп үткән иде инде. Яңадан балдакны салдырып уң кулга кидертү мәленең рәхәте дә, яме дә качкан иде. Шунда ул беренче тапкыр иштән генә язмаган күрәсең дип әйтеп куйды кебек. Кояш инде сөңге буе күтәрелгән. Кабинага да аның җылы нурлары үтеп кергәндәй тоела. Җәйнең көзләргә авышкан чоры үз хасиятләре белән яши. Алтын буявын бөтен җиһанга тарата. Басуларда инде игеннәрне кешеләргә салып яталар. Мондый чорны машина йөртүчеләр аеруча ярата. Чөнки алай-болай юлда туктап калырга туры килсә, комбайнчыларда, тракторчыларда ярдәмнәреннән ташламый. Бер тапкыр ул кышын батып калган иде шулай. Ничектер җир катканчы ук кар явып китте. Ир машинасы белән төзелешкә кирпеч иткән иде. Көн аяз, юллар коры булганга җайлыгына керделәр. Шуңа чыгу турында уйламады да. Төзүчеләр кирпечләрне бушатып бетергәнче, җепшек кар бөтен юлларны томалап куйды. Тәгәрмәчләр бер урында әйләнеп тик тора. Машина бер карыш талга китә алмады. Ул иске костюмын тәгәрмәч астына ташлап карады. Тик тәгәрмәч аны кире әйләндереп шиеп кенә атты. Аннан иске халатлары тәгәрмәч астына төште. Берсенең дә файдасы булмады. Ахырда җүнле кешеләр дөресрәге бер тракторчы очрап, тарттырып чыгарырга туры килде. Әти, ак күгәрчен. Ир үзе дә ерактан ук күреп килә иде. Ул тормозга басып тизлекне киметте. Ак күгәрчен сыңар канатын сындырып юл кырыена ук утырып тора. Кыз кабинадан сикереп төште дә, нәни кулларын уйнаткалап күгәрченгә үрелде. Кыш башта канатларын җиргә суга-суга талпынып карады. Аннан үзенә сузылган кулларның җылысын тоепмы, әллә артык барырга хәле юклыктанмы, йомгакта йомырланды. Башын кыйгайтып, әле кызга, әле аның әтисенә текәлде. Үзе кузгалмады да. Аның канаты сынык, сыңар күзе чукылган иде. Туй күгәрчене бу кызым, диде ир, балага таба борылып. Туй? Нигә соң ул үзе генә? Алар мөгаен бер-берсен югалтканнардыр, кызым. Югалтканнар? Күктә дә югалтышырга мөмкинмени? Кыз бу җөмләне нәкъ улы кешеләрчә әйтеп әйтте. Ир кызын андый ук тирән уйларга сәләтле дип башына да китергәне юк иде. Шунлыктан ул тәмам сүзсез калып, кызга күз серпеп алды да, шүгәләгән җиреннән кузгалып, машина ишеген ачты. Утыр, кызым. Кыз ак күгәрченне күкрәгенә кысып, әтисенә ялварулы карашын төбәде. Үзебез белән алыйга тием. Алабыз, әлбәттә. Аны даваларга кирәк. Эшә дә алмый бит мескен. Ир язылышу тантанасыннан соң учларыннан нәкъ шундый ап-ак күгәрченнәр очырып җибәрүләрен исенә төшерде. Ничек тантаналы төс керткәннәр иде алар туйга. Бөтен урамны яктыртып җибәргәннәр иде. Ул чакта күгәрчен язмышы турында кем генә уйласын икән соң? Мәхәббәт куйныннан очып күккә күтәреләләр дә, җиргә ничек килеп төшкәннәрен дә белмиләрдер, күрәсең. Бахырлар. Әтием, аның канатын кем сындырган? Давылдыр мөгаен. Кыз кошның бер якка салынып торган сынык канатын сыйпап куйды. Әтием, аның күзен кем чукыган? Җиллер мөгаен. Җиннең томшыгы юк аның. Чукый да белми. Кыз әтисенә үпкәле караш ташлады. Үзе сөйләде. Без сине дәваларбыз, кызчык. Минем әле шәһәрдә әнием дә бар. Табиб бул. Күзләреңә дару сөртер, канатларыңа да. Ир рульне кысып тоткан көенчә, юлны йотып барган машинасыннан бер мизгелгә аерылып,
кызы ягына борылды. Бәхетле парлар кулыннан очкан кошчык түгелдер шул бу дип уйлап куйды. Бәхетле булырга язмаса, кош көйенчә дә берни кыла алмыйсыңдыр. Язмаса. Ир яна бәхетле чакларын күз алдына китерде. Берәү дә шул хәтле чыгымнар күтәреп, аерылышырга дип өйләнешмидер. Ә менә язмаса, туйдан соң алар Юнысның туган авылына кайттылар. Әнисе улының бәхетенә куанып елады да елады. Үзе кәстрүл тутырып итле аш салды. Токмаш басырга әзерләнде. Яшь килен тазга тутырып мунчага кир юарга китте. Кыш яшь киленнең аяк астына әйтерсең ап-пак мендәр салган. Талгын гына җипшек кар ява. Бакча артындагы мунчага гүя мамык мендәрләргә баса-баса гына атлады ул. Аяклар йомшак, тантаналы рәхәтлектән иркәләнде. Нәзек кир баулары калынайып, яңа ел гирляндысына охшап калган. Ап-пак агач ботаклары юанайып киткән иде. Авылда кышның үз яме шул. Юныс аның хәлен белештереп кирип чыгып йөрде. Кечкенә тәрәзәдән сүрән генә яктылык төшкән төссез, аулак мунчада шибәр хатынның кочагына алып, иреннәреннән үпте. Сабынлы куллары белән хатын да иренең битләреннән сыпырды. Икенче әйләнеп керүендә хатын ике кулы белән мунча идәнен сыпырайды. Ире кергәч тә күтәрелеп карамады. Югалттым бугай диде ул, елларга җитешеп. Нәрсәне? Балдакны югалттым. Шалтырап шунда гына төшеп киткәндәй тоелды. Борчылма, бердә табарбыз. Юныс үзе дә идәнгә иелде. Су ләгәннәрен күчерде. Шүмечләрне урыныннан кузгатты. Изли-изли тәмам күздән язгандай тоелды. Ләүкә асларына ук кирип китте. Идән ярыкларын актарды. Балдак табылмады. Ул турайып басты да хатынын кычып алды. Димәк, язмаган дип куйды. Әйдә, борчылма. Яңасын алырбыз. Әниләргә әйтмә. Белми калсалар яхшырак булыр. Килештек диде, хатынын яна кочагына сыйындырып. Алар югалту каршысында икесе дә чарасыз иде. Югалырга дигән югала икән шул инде ул. Әтием, аның бәлки ашыйсы киләдер. Әйдә ипи ваклап бирик без аңа. Бираздан тукталып ял итеп алырбыз, кызым. Шунда ашатырбыз без аны. Аз гына түзем. Кыз ризалашуын белдереп, башын селкеде. Ир тагын уйларына бирелде. Шуннан шеп-шын тормыш башланып китте. Бик узак изли торгач, бер тулай торактан вакытлыча туру өчен фатир таптылар. 9 квадрат метрлы гына булса да, эштән соң кайтып ятырга агач башлы бер караваты, утырып ашарга өстәл урындыклары бар иде. Түгәрәк тормыш, мәхәббәт бар иде кебек. Тик акча кирәк иде. Әйдә, минем балдакны ломбардка тапшырыйк. Бар-бер ялгызы шкафта яман сулап тик ята диде бер көнне. Хатын бераз уйларына батып тәрәзәгә төбәлеп турса да, килеште. Акчасын сөйнә-сөйнә тоттылар. Хәер, кире барып алырга исә яна мөмкинлекләре булмады. Шул ки ике балдактан берәү дә калмады. Димәк, язмаган дип ятты үзен. Тик акча һаман кирәк иде. Күбрәк кирәк иде. Хатынының күз карашы аңа табын янында үтергеч тәэсир ясый. Ул үзен убыр авыздай хис итә иде. Әйе, белә. Дулап түшәмнән туфрак куя торган хатын түгел иде ул түгелен. Әйтәсен карашлары белән генә әйтә. Акчалы эш эзләргә. Ир бу сүзләрне атна буена, айлар буена кабатлады. Тик эше бар. Акчасы гаиләне ни бары шушы халәттә яшәтерлек кенә иде. Бер көнне ир ирек пәрвәр күңеленә юаныч булырлык эш табып кайтты. Бер шәхси оешмада аны дальнобойщик итеп алабыз диделәр. Әлбәттә, беренче чиратта акчасы кызыктырды. Чөнки моннан да төшемлерәк эшне ул күп мәзләсә дә таба алмас иде. Димәк, өйдә торырга язмаган диде дә, озын камазга прицеп тагып, товар төяп, Себер якларына чыгып китте. Көн-төн барды ул. Атналар барды. Алда тәрәзәләр һәм юллар иде. Тәрәзәләр һәм юллар аның бөтен тормышы иде. Тормышының мәгънәсе иде. Эш җанлы күңелен басу өчен дә акча кирәк иде шул. Хатыны каршында үзен ир заты итеп туяр өчен бердән-бер юл шушыдыр мөгаен. Әтием, күгәрченнең дә минем дә ашыйсам килә. Ир сискәнеп китте. Күпме килә соң ул шулай уйларга бирелеп. Гомеренә бер тапкыр кызын улы юлга алып чыгып китте дә, игътибарын уйларына юнәлтеп, һаман үзе турында гына кайгыртып бара түгелме?
ир машинасын юл читенәрәк чыгарып, тормозга басты. Кыз машинадан сикереп төште дә күгәрченне чиремгә куйды. Күгәрчен сыңар канатын җилпеп карады. Эшә алмады. Аннан башын бер якка борып, сыңар күзен кызга төбәде. Калдырыгыз мине дип әйтә ул әтием. Калдырмыйбыз дип әйт кызым. Син дә жәллисең аны әтием. Жәллим кызым. Ир чиремгә җәймә җәйде. Юлда ашарга алган тәм-томнарны чыгарып тезде. Кыз ипи янчыгын чишеп, кош алдына ипи валчыкларын салды. Күгәрчен сыңар күзе белән ризык эзләп бер якка иелгән саен чиремгә тәгәрәп китә. Аннан турып янә валчыкларны чукыштыра иде. Кызы янәшәсендә булу ирнең үзенә дә куәт кертеп җибәргәндәй тоелды. Күңеле тагын да нечкәреп китте. Көн шалт аяз. Күкләр шундый биек. Анда берән-сәрән генә ак болытлар йөзә иде. Ул кызына тутыкмас термостан чәй салып бирде. Кулына сникерс конфета тоттырды. Тик кыз чәен бер генә йотып куйды да, һаман күгәрчен тирәсендә кайнашты. Әле учларына сыендырып күкрәгенә кысты, әле чиремгә төшерде. Кыбырсык, усал яфрагы булдың инде тәмам дип елмайды әтисе, аның башыннан сыйпап. Әйдә, чәеңне эч тә, аннан кузгалабыз. Ул үзен яңа гына әти булган кешедәй хис итте. Менә ничек рәхәт икән ул үз балаңны тиргәп алулары. Хәер, тиргәү дә түгелдер инде. Әтилекне сиздереп эндәшү генә. Аерылышканга да 4 ел икән бит инде. Күп нәрсә онытылган дип уйлап куйды ир. Алар яна җиңел машинага киреп утырдылар. Яна кузгалып киттеләр. Күгәрчен рәхмәт әйтергә теләпме, кызның кулын чукып алды. Кыз «Ай!» дип кычкырып җибәрде. Әтисе көлде. «Яратты бу сине кызым» диде. Кызы да әтисенә кушылды. Машина эче шат авазларга күмелде. Күгәрчен дә гөлдер-гөлдерәп куйды. Аннан яна тынлык урнашты. Машина үз юлы белән җилдерде. Ир гүя үз юлы белән китте. Яратам. Һаман яратам бит. Мәхәббәтне юк дигән булалар. Бар икән шул ул, бар. Югыйсә онытырлык вакыт үткән бит инде. Ә мин һаман ерактагы бәхетемнең шәүләсе белән яшәп ятам түгелме? Ул аның шәмдәй төз гәүдәсен күз алдыннан үткәрде. Ычкындай карашлары белән очрашкандай булды. Югыйсә шул озын юлларда кемнәр генә очрамады. Акча хакына җанын яки тәнен сатырга дип юл чатына чыгучыларның күплегенә дә ияләште. Саталар, сатылалар дип уйлады ул. Мәхәббәтне дә, гаиләне дә, балаларны да акчага саталар. Шунсы сәер. Җир йөзендә сатылмый торган бер нәрсә дә юк ахырысы. Һәммәсе сатыла. Бер белдерүсез дә сатыла. Шул мәлдә аның кинәт бөтен тәне куырылгандай булды. Үзе дә якыннарын, дөресрәге гаиләсен сатты түгелме соң ул? Акчага алыштырды бугай. Аракыга сатты. Әллә хатын аңламадымы? Сабырлыгы җитмәдеме? Хатын-кыз бик сәер зат бит ул. Акчалы да буласы килә. Мал табучының үзен иркәләп, янында гына торуын да тели. Тик тормыш гамәлләре нигәдер гел башкачарак шул. Бу җәһәттән ирнең үз кануннары барлыкка килде. Ират акча табырга, хатын-кыз һәммәсенә сабырлык күрсәтергә тиеш. Сабырлыгы сынса, ансын ирнең уйлыйсы килмәде инде. Ул сыңар күзле күгәрченгә карап алды. Кош кызның итәгенә юмарланып утырган да, сыңар төрткө күзен йомып йокыга талган. Сыңар канатлы, сыңар күзле булса да, күңеле катмаган. Аңа да наз кирәк күрәсең. Әти, син күгәрченне яратасыңмы? Яратам. Син аңа китикет алып кайтырсыңмы? Аны мәчеләр генә ашый кызым. Алайса, ипи ваклап бирербез. Сабырлык булса да булыр икән кышта да дип уйлады ир. Хәер, яшьлегендә ул да илгизәк хисләрен йөгәнли алмагандыр. Хәзер генә сыңар канатсыз, күзсез калгач кына шундыйга үрелгәндер. Сабыр итә белмәде шул хатыны да. Югыйсә яшьлек җүләрлеге аркасында бөтенесе. Яшьлек ялгыша. Ялгышырга яшьлеккә куш инде. Ардыңмы кызым? Кыз карашын күгәрченнән кубарып, бармагын ирнәренә тидереп әтисенә борылды. Тс, йоклый ул. Синең йоклыйсың киләме соң кызым? Килә дә. Аннан күгәрчен итәгемнән егылып төшәр бит. 2 канаты да имгәнер. Мин түзәрмен әтием. Эй, багалмам минем. Ир елмаеп сыңар күзе белән кызның чәчләреннән сыйпады. Ничекләр сабыр бу бала. Әнисенә охшамаган. Нечкә күңелле. Кайлардан килгәндер аңа нечкә күңел.
Шәһәрдә туып үскән бала бит ул йолдыз санап үсми югыйсә. Чәчәкләрнең исе барлыгын да белми, төсләренә дә исе китми, аларны күрми дә диярлек. Шәһәр төтенешеннән ничек йолдыз күренсен ди инде. Димәк, үземә охшаган. Кан тартадыр шул. Бу сүзләрне ул әлбәттә кычкырып әйтмәде. Хатыны ерак юллардан озын-озак чакрымнар аша үтеп кайтуын бер дә сөйнеп көтеп тормады кебек. Кем белә? Әллә көткәндер дә. Көтеп кенә бетерә алмагандыр. Турдан-туры өйгә кайтып керә алмады шул. Бу хәлне гадәткә әйләндерде. Хәер, ул эшләгән оешманың гадәти тәртибе шундый иде. Оешма ишеге төбендә рейстан кайтып төшүчеләрне карга көтүдәй бердәм каршы алучылар күп булды. Дуслар инде, авызлары колакта, колаклары еракта иде. Ир шул мизгелләрне күз алдап, үз алдына елмаеп куйды. Машина оешма ишеге төбенә якынлашуга, төркем тәмәкеләрен җиргә ташлап, шуны аяклары белән изә-изә шаулаша башлый һәм борчаклардай сибелеп китә. Оннан кабат бер әйләнә булып кысыла иде. Ир беренче мәртәбә рейстан кайтуга шуңа төшенде. Мунчалар ягылган, тавыгын савытын дигәндәй, сумкага тутырып чыгасың да, шушы төркемгә ярасың. Һәм ул иярде. Кайнар ләүкәләрдә җибеп, ял итеп, нерв күзәнәкләрен тәртипкә китерергә кирәк диде чөнки дуслары. Бәлки, кирәктер дә, дип кабатлады ир. Ул бу мәлдә дусларының тәкъдимен кире кагырлык хәлдә түгел, артык арыган иде шул. Юлда ниндидер бурлар төн уртасында шәрәм итеп кенә алырга дип тукталгач, аның ярты товарын бушатып киткән иде. Дөрес, еракка китәргә өлгермәгәннәр. Милиция постында машинасын калдырып, шунда милиция чакыртып, артларыннан тиз куып җиттеләр. Ул бу хәлне шушы тирәдә тукталган машиналы товар ташучыларга сөйләде. Ай-һай, дөрес эшләдең микән? Бу юллардан алар сине кабат үткәрмәячәк бит дип, җанына шом төшерделәр шунда. Ирнең бу мәлдә түбәсеннән пар күтәрелде. Талчыккан сынын, кайышланып каткан өс башын менә хәзер үк кайдыр таштап калдырасы килә. Дәвамлы туташ таш юллар аны тәмам кешелектән чыгарган. Мондый хәлдә үзе булып калырга аларның да көче җитмәс иде мөгаен. Озын юлларга бик озакка чыгып китте шул ул. Инде менә ниһаять исән-сау кайттым диясе килә иде. Өйдә аны хатыны белән кызы көтә. Күңеленең сыңар канаты алар ягына талпынып караган иде дә соң, сыңар канат белән ничек очып булсын ди инде. Ул хатынының төннәр буена керфек какмый чыгуын да белә. Менә кайтыр дип көтүен дә белми түгел. Тик озын юлларны һич тоткарлыксыз үтеп була. Хатынын уйлаган мәлдә коштай очып барганын үзе дә сизми кала. Кайтып җиткәч кыенрак. Сине көтми ул, хатын-кыз акча көтә диләр аңа дуслары. Ирнең сүз узайтасы килми. Сабыр гына төркемгә йөрә. Теге дөньяда сират күпер аша да үтәсе бар. Кылдан нечкә диләр аны. Хатын янына кайту сират күпер янында пүштәк кенә дип көлде төркемдәшләре. Кайтабыз бит әле, барыбыз да. Оек башларын табып ки алмыйча торган ир затларның бу рәвешле хаталарын санга сукмый сөйләшүе кайчак аның ачуын да кабарта. Йөзләренә берне кундырасы килеп китә. Тик ниндидер көч аны үзенә буйсындырып тотып кала. Ул үзе булай ук түгел бит әле югыйсә. Еш кына ялт иттереп идәндәге паласларның тузаннарын суыртып куя, аяк киемнәрен кремлап, караштырып кына тора. Ни бары бер көнгә соңлабрак кайта ул. Бүтән гөнаһысы менә шушы. Ни бары бер көнгә. Бусагадан атлап керүе була, хатынының күз яшьләре тәгәрәп төшә. Ул күз яшьләренә бик ышана, хәтта курка да. Хатын-кыз күз яшьләре аша теләсә нинди ялганга ышандырала. Хатын-кызның бу хәйләсенә бер генә иратның да төшенгәне юк әле диләр дуслары. Белеп әйтәләрме алар моны? Юкмы? Нигәдер күз яшьләрен сөртәсе килеп үрелгән кулларын ул шушы җөмләләрне хәтерләп кире төшерә. Алар да хаклыдыр дип уйлый. Әлбәттә ир бераз кызмача була. Әлбәттә үзеннән дә саф, хуш хисләр генә аңкып тормый. Мин сине үз гомеремдә бер генә кем булса да аяк кие күрә алармынмы, юкмы ди хатыны. Ир аптырап китә. Хатынының күзләренә карап тора. Ничек инде? Ойлар буена юлларда йөрепме дип фикер йөртә. Юлда исереп йөрү мөмкинме? Аяк киенчә дә нинди генә хәлләргә юлыкмыйсың. Ярый караклар сагалаячак дигәннәре дөрес булып чыкмады. Барбыр шул тирәләргә якынлаша башласаң, йөрәге төшеп киткәндәй тоела. Тәмам йокы басса да, милиция постына барып җиткәнче машинасын туктатмаска тырыша. Аяк чагыңны күрерменме берәр дип кабатлый хатыны.
Күрмәссең, сөйеклем, ансын юллар күрде, алар шахид ди ул. Бер тамчы да акланасы килмичә. Минем айлар буена аракы түгел шәй дә эчә алмаган чакларым күбрәк. Ансын ул белергә дә теләми дип үртәлә иде үз эштән генә. Хатыны аның саен ярсый, алкаш бит син, алкаш белән үткән гомерем жәл дип сулкылдый мендәренә үк каплана. Әтием, син күгәрченеңне сагынырсыңмы? Сагынырмын, кызым. Син безнең янга килерсеңме? Килермен, кызым. Аннары безнең белән генә яшәрсеңме? Белмим, кызым. Бала күзләрен тутырып әтисенә карап тора. Ничек көчле бит ул минем әтием дип уйлый булса кирәк. Машина белән капланганда да бер җәрәхәтләнгән җире булмады бит. Куркып бераз елап алды инде алуын. Әтисе янәшәсендә ул бөтенләй курыкмаска да өйрәнер иде әле. Бер тапкыр шулай бер көнгә генә түгел, 2 көнгә соңлап кайтты. Куркып кына иртүк өй ишеген ачып керде. Гадәттәгечә шапырт кына «Кызым» дип эндәште. Шулай эндәшкәндә кызы кайрада уяна, йөгереп килеп муйныннан укчы бала торган иде. Ә ул аны күтәргән көенчә битләреннән үбә-үбә иснәде. Хай, татлы иде сабыйның исе. Дөньядагы бер генә искә дә алыштырышты түгел иде шул. Тик бу юлы тавыштан ишетелмәде. «Кызым» дип кабатлады ул яна, аяк киемнәрен сала-сала. Өйдә тынлык хуҗа иде. Ир курткасын салып та тормыйча түр якка үтте. Йокы бүлмәсен кереп әйләнде. Кеше заты күренмәде. Аптырап хатынының кесә телефонына басты. «Сез кайда соң?» дип сорады ул, карлыккан тавышын көчәйтә төшеп. «Киттек без» диде хатыны. «Кая киттегез?» «Ансы мөһим түгел. Бөтенләйгә киттек. Оныт син безне». «Юк» дип сана. Ир ни диергә дә белмичә тәмам аптырап калды. Кинәт бөтен тәне калтырана башлады. Ничек була инде бу? Хатын телефонын сүндерде. Кичен аны кабат дуслар эзләп тапты. Подъезд баскычына чүмәшеп, ярты төнгәчә сыра чүмерделәр. Йокылы уяулы көннәр шулай бер-бер артлы агып китә торды. Яна юлга кузгалырга вакыт җитте. Һәр киткәнендә ул мондый хәлләрне башка кабатламам. Хатыным белән кызымны рәнҗетмәм дип антларыча. Бу рейстан исән-имин кайтсам, тормышымны өр-яңадан башлармын дип үз-үзенә сүз бирә иде. Инде менә җанын әрнүле хисләр бөтереп алды. Ни эшләдем мин? Ни эшләдем дип үкенечле газаплар эчендә адашып калды. Югалтулар бик тиз икән ул дип көенде. Инде менә шактый гомерләр үтсә дә, хатыны бер генә җөмлә белән җавап кайтара. Бер киселгән икмәк кире ябышмый ди. Иргә нигәдер ябышыр кебек тоела. Чөнки ул юлларда төрле кешеләр белән очраша. Бөтенесе белән дә гаилә хәлләре турында сөйләшә. Бар шундый очраклар, ябышкан очракларда. Кемнәрдер 10 елдан соң да яңадан кушылганнар. Үз каныбыз дип куаныша оныкларын үстереп яталар. Кемнәрдер 6-7 елдан соң ирнең дә менә шундый язмышка ышанасы килә. Үзенә шушы тәкъдирне юрап яши. Бер генә хатын-кыз затына да күңеле ятмый шул аның. Күз алдына һаман үз хатыны килеп баса. Кызы елмаеп карап тора. Инде аны хәзер оешма ишек төбендә көтеп торучылар да юк. Күбесен эштән җибәрделәр. Кайберсе башка оешмага күченде. Хәзер инде ул үзе дә яшьлек җүләрлеге белән яшәми. Тормышка ачыграк күз белән карарга тырыша. Чөнки бик тә ераклашкан бәхетен кире кайтарасы килә. Тик әтием, син ак кошны жәллисеңме? Күгәрченне дип әйт, кызым. Ак күгәрченне. Жәллим, кызым. Әмине, ир аптырап кызына карап алды. Әмине дип кабатлады бала. Синең бит канатың сынмаган диде ир. Кыз авызын бүселдерде. Ир үзе әйткән сүздән үзе куркып куйды. Хәер, минем балам да сыңар канатлы түгелме соң? Үзем дә сыңар канат белән очарга талпынып ятам түгелме? Хатыным да сыңар канатына ышанып, күкләр канатына җитәргә омтыламы? Тик сыңар канат белән кайларга барып булсын соң? Ул монсын белә микән? Аның күз карашыннан сыңар күзле кешеләр үтеп китте. Кызы, хатыны, авылда сугыштан сыңар күзе белән кайтучы картлар бар иде ул үскәндә. Нигәдер шуларны исенә төшерде. Ул күзләрдән тетрәндергеч тирән фаҗига карап тора иде бит. Әтием, дәваласак ул эш алачакмы? Белмим, кызым. Әнием беләме? Мөгаен беләдер. Әниең врач бит, кызым. Ул эшсен иде, әтием. Ир башын борып ак күгәрченгә күз төшереп алды. Ул сынык канатын салындырып, бурнын кызының итәгенә төртеп тирән йокыга талган иде. Юлларын юта-юта машина алга чаба. Ярата шул ул бу юлларны.
Аларсыз 1 минутта яшый алмас кебек тоела. Шуларны яраттырган өчен хатынына ул рәхмәтләр укый бара. Әгәр башка кәсепкә керешкән булсам дип, үз-үзенә сорау биреп караганда да бөтен тәне калтыранып китә. Кирәкми икән шул аңа башка кәсеп. Тик аның очасы килә. Сыңар канат белән талпынып тору очуга керми икән шул. Очар өчен кешеләргә дә 2 канатлы булу кирәк икән. Ир моннан 6-7 ел элек кызына сыенып утырган кошны хәтерендә яңартып, юксыну йөрмәс өчендә калды. Кайларда икән ул кош хәзер? Аны дәвалаган иде бит хатыны. Һәм кызы белән икәүләп алар кошны ирнең үзенә китергәннәр иде. Кош подъезд төбенә чыккач, көнбагыш чүпләде. Кызы белән бергә бер атналап кунак булды. Кайдан алып кайтсагыз, шунда илтеп куегыз, диде хатыны. Ир рейска киткәндә, машина кабинасына йомшак сөлге җәеп, кошны чыгарып утыртты. Кызы елый-елый кул булгап калды. Ир аны нәкъ үзләре алып кайткан җиргә төшереп калдырды. Кош канатларын җилпеп торды да, әйләнә ясый һавага күтәрелде һәм ерактагы кошлар төркеменә таба очып китте. Ир рейстан 1-2 көндә үк әйләнде. Машинасы белән йорт ишеге алдына килеп туктады. Подъезд ишеге төбендә бөршеп утырган ак күгәрченне күреп имәнеп китте. Кош ерак чакрымнар үтеп, кире әйләнеп кайткан иде. Сыңар күзле күгәрчен башын як-якка борып, һаман кызны эзләде. Ир шул көнне үк аны кызына илтә китте. Кошларга да җан җылысы кирәк икән шул. Инде күпме еллар узган моңа. Ул юллардан кайтып төшүгә башлап кызына шалтырата. Тегесенең юньләп аралашасы да килми кебек. Хатыныннан: "Нигә ул минем белән кирле-мырлы сөйләшә?" дип сорый. "Минем белән дә шулай сөйләшә ул. Үсмерлек чорына керде кызың", ди тегесе. Әти юклык менә нишләтә дип уйлый ир. Бу юлысы кайтам да соңгы кабат һәммәсен әйтеп салам. Нигә син үзеңне генә уйлыйсың? Бала бит икебезнеке дә. Киселгән икмәк ябышмый имеш. Бала хакына булса да ябышсын иде бит. Аннан мин сине генә яратам, бердән-берем. Һаман яратам. Ир карашын офыкларга төбәде. Еракта оя кошлар төркеме очып бара иде. Кошларның да япа-ялгыз очаслары килмидер шул. Ирек Хафизов укыды.